Хәерле көн, Татарстан. Хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Яңа көнгә яңа максатлар белән 20 октябрь сишәмбе көнендә тапшыруыбызны башлыйбыз. Студияда мин, Ойзилә Батырханова. Тапшыру башында мәдәни афиша белән танышырга тәкъдим итәбез. 24 октябрь Камал театрында премьера. Мансур Гыйләҗев гаилә белән карау өчен татар халык әкиятләре буенча Таң батыр пьесасын иҗат итте. Хәзерге заман балаларын тапкыр тиеннәр, тырыш керпләр, куркуын җиңгән куяннар хакындагы әкиятләр белән шаккатырып булмый. Аларны үзенчәлекле, фантазияга бай сюжет җәлеп итә. Андый әсәрләрдә геройларның шиксез маҗараларын күзәтәсең. Тын да алмыйча аларның язмышы өчен борчылып утырасың. Таң батыр әкияте дә көтелмәгән кызыклы борылышларга бик бай. Әлбәттә, яшь режиссер Олег Кенҗегуловның бай фантазиясе һәм заманча сәхнә технологиялары спектакльнең тәэсирен тагын да арттыра. Дөньяда кеше күңеленнән дә тирән, бай бер нәрсә дә юк. Адәм балалары узган гомерләренә төрле чакларда, төрле юллар белән әйләнеп кайталар. Мәңгелекнең кануннары шундый. 3 аршын җир. Азмы бу, әллә күпме? Күренекле әдип Аяз Гыйләҗевнең үлемсез әсәре буенча куелган әлеге спектакль кеше, аның бәхете һәм яшәешенә бәйле фәлсәфи сорауларга 23 октябрь Тинчурин театры сәхнәсендә җавап эзләячәк. Халыкара Казан джазы фестивале кысаларында Россиянең халык артисты, танылган саксофончы Игорь Бутман 24 октябрьдә Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясе сәхнәсендә концерт куячак. Рекордлар китабына кергән кешене сез ничек күз алдына китерәсез? Әлбәттә, ул башкалардан үзенең эш гамәлләре белән аерылып торырга тиеш. Бүген безнең студиябыз кунагы әнә шундый гаҗәеп шәхес. Ул гомере буе халык җырларына гашык. 14 сәгатьлек 205 татар халык җырын бер дискка туплап, ул интеррекорд бөтендөнья рекордлар китабына кертелә. Мирсәет Сыңатуллинның бу хезмәтен тиңдәше булмаган вакыйга, чын мәгънәсендә татар халык җыры энциклопедиясе дип тә атыйлар. Ә Мирсәет абыйның үзен аяклы энциклопедия дисәк тә ялгышмабыз. Бүген ул студиябыз кунагы. Мирсәет абый, исәннәрмесез? Хәерле көннәр. Исәнмесез, исәнмесез. Ничек хәлләрегез? Телевизор караучылар билай, Аллага шөкер, яхшы, рәхмәт. Хәзерге заманда инде күзгә күз карашып, нәшләй хәл сорашу да әлбәттә бик зур шатлыклы вакыйга. Килешәсезме? Килешәбез, ия. Мирсәет абый, чынлап та, менә әлеге рекордлар китабына кертелү вакыйгасы, ул инде әйтеп бетергесез зур вакыйга сезнең тормышыгызда да һәм инде гомумән безнең татар мәдәнияте өчен. Безгә тәфсилләбрәк сөйләп китегез әле. Мирсәет Сыңатуллин дигән татарның менә әлеге хезмәтен кем күреп, кем танып алды? Ул танау дигән сүз менә бу 205 татар халык җыры чыккач, дискысы чыккач инде дискаларны Мәскәүгә җибәргән, Мәскәүдә алып киткәннәр. Мәскәү кешесе үзенең фатирында тыңлаган инде ул җырны көне буена һәм аның күршесе шушы книга рекорд в России һәм шушы книга рекордов интеррекордлар китабындагы эшләүче булган инде. Ул сорый, бу нинди кеше, ничек сез көне буе тыңлыйсыз, һаман шул бер җырчыны нитеп тыңлап туя алмыйсыз кебек тыела миңа дип әйткән инде. Шуннан соң әйтте, менә минем яраткан җырларым монда, барсы да халык җырлары, ул халык җырларын күбесен ишеткәнем дә юк, яңалары да күп монда дип инде. Шуңа күрә тыңлап бетереп булмый, һаман тыңлыйм да тыңлыйм. Анда 205 булгач, 14 сәгать баргач бит инде иртәдән алып кичкә генә түгел, анда күбрәк тә була бит инде. Һәм шулар миңа шалтыратып, менә аның минем шушы дискының артында телефондар бар, минем данныйлар бар инде. Шулар шалтыратып миңа миннән сорадылар, сезнең бу 205 татар халык җыры бит ул беркем дә эшләмәгән. Сездә андый кешеләр бармы? Юк, мәйтәм, мин бер үзем әле пока дип әйтеп куйдым инде, мәйтәм, андыйны ишеткәнем юк, әле алга табан бәлкем булыр. Әле була бит рус җырларында җырлаучы кеше юк ди, рус халык җырларында җырлаучы юк, Россиядә дим инде. Мәйтәм, ишеткәнем юк, мин мәйтәм ансында дим инде. Аннан соң шул миннән сорадылар, данныйларын, ниләрне шушы
Дисканы күрсәтүне сорадылар да, мәтәм сез битендән дә күрдегез, күрсәгез бар. Но ул бирми аны безгә ди. Шуңа күрә аннарсын үзем алып берип барып күрсәтергә туры килде. Һәм шуннан да шулай иттереп аннарсын интеррекорд һәм шушы книга рекордов Россияларга кирде инде шушы җырлар белән. Әйдәгез әле менә шушы рекордлар китабына кертелгән дискны күрсәтик. Менә ул менә монда 205 татар халык җыры тупланган. 205 җыр тупланган, тагын әле яздырылмаганнары калдымы, Мирсәет абый? Калды алар күп миндә, тагын 100гә якын җыр бар әле. Аларны эшлисегенә бар, чөнки алар рәтеннән, шулар рәтеннән тагын урыс халык җырлары да бар менә. Рус халык җырларында бер дискада чыгарган, шулай ук халык җырлары бит. Кайдан туплап бетерәсез сез аларны? Аның Нинди чыганагы бар аның, менә сез аларны кайдан аласыз? Алам бит китаплары күп, менә шушы Александр Кольчуровның не бар, җыентыгы бар, анарсын теге тагын кемнәр анда, Җәүдәт Фәйзинеке бар, тагын менә шулай алар күп анда. Алар чөнки ул китаплар минем бөтенесе дә бар. Һәм алардан мен эзләнеп, каранып шулай әкертен генә кайберләрен архивтан да таптык менә шулай. Миңа калса, менә бу диск, бу бит чынлап та энциклопедия дип әйтергә кирәк моны. Һәр өйдә булырга тиештер. Һәм шушы мизгелләрдә бездә бик шәп мөмкинлек. Мирсәет абый безнең яраткан тамашачыларыбызга сорау бирәчәк һәм инде бер бәхетле шалтыратучыбыз әлеге дискны үзенә бүләккә алачак. Мирсәет абый, сездән сорау. Миннән сорау шул, минем үзем иҗат иткән җырлар бар. Иҗат иткән җырлар, композитор буларак, но мин композитор түгел, мин просто шул теге урыс әйткәндә любитель генә язарга җырларны. Минем менә нинди җырларым бар, һәм минем җырларны кемдә булса әйтсә, ул шул нигә дискыга ул 100 халык татар халыгын әп килгән иде. Сез татар халык җыры да бар бит әле, ансын бүләк итәрбез дип уйлаган идем сезгә. 205-ин, аннарсын элем хәзер ансымы белмим, менә үзегезнең сезнең Димәк, беренче шалтыратучыга әлбәттә инде әлеге дискны бүләккә бирәбез, инде калган шалтыратучыларыбыз әлбәттә инде шушы менә бик күп санлы дискларны ала алачак. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, 554 31 21 телефонына шалтыратып, аларны сез әлеге телефоннарны экранда да күрә аласыз. Безгә шалтыратып, әлеге дискка ия була аласыз. Тагын бер кат сорауны кабатлыйбыз. Мирсәет Сыңгатуллин нинди җыр язган, нинди җырларын аның беләсез? Ул инде үзе автор буларак нинди җырларны язган икән? Мирсәет абый, менә сез һәр вакыт ничектер, менә без сезнең клипларыгызны да карап чыктык, һәр вакыт табигать кочагында. Бу нәрсә белән бәйле? Табигатьне мин яратам, чөнки үзем авылда туып үскән кеше, анда укыган кеше, шунда урманнарында күлләрендә су кыйнап, урманнарына җырлап йөргән кеше дип әйтим. Шулай. Хәтта бер истәлек бар әйеме, сезне ничектер әти-әниләрегез, гаиләдәгеләр бик аңлап бетермәгән җырлауга сәләтегезне, яме җырлауга шушы мәхәббәтегезне. Шуңа күрә дә сез табигатьтә ничектер үзегезгә белмим, күңел тынычлыгы тапкансыз дипме инде. Бу дөрестән дә шулаймы? Дөресрәк әйткәндә, мин урманда җырларга яратадыр. Анда безнең минем бер урын бар иде шундый. Теге җырлаганнар, кара урман дип җырлап җибәрәсем инде, урманда булгач инде мин шундый аны өйрәнеп, шунда җырлап караганым кара урманны. Ул бик теге яңгырап, теге кайтавыз булып килеп инде, шунда ул ничектер кызык булды миңа, шунда һәр көнне килеп җырлый башлаганым. Аннан күп еллар үткәч, анда килгәч инде яңадан җырлаганым, анда уже кайтавыз юк. Чөнки агачлар үскән, ниләр үскән дигән шикелле бер нәрсә кайтавыз булмады инде аннан. Шуңа күрә урманда мин бик яратадым җырларга. Шундый үзенең халык җырларын һәм башка теге яратып күңелгә кергән җырларны инде. Мирсәет абый, чынлап та менә әйдәгез әле шушы мизгелләрдә сезнең шулай табигать кочагында җырлаган бер җырыгызны да тыңлап китик. Мөмкин булса. Kışkırta suzıp suzıp
ömürler bara uzap, aşkınım akan sularday, ömürler bara uzap. O giydelge basma saldım, üzüm varman deyip, yirmek ününe düşürüp, ömürler uza deyip, yirmek ününe düşürüp, ömürler uza deyip. O gidelden kilgen kime, zenger miken, kök miken, ütken ömür hisap tügel, algan ömür kök miken, ütken ömür hisap tügel, algan ömür kök miken, algan ömür kök Мирсәйт абый, белемегез буенча сез төзүче. Менә без белгән Мирсәет Сынгатуллин иҗат юлына кирип киткәнче нинди юл үткән? İcat yoluna gitkençe деп eteyim, ул сорауга булай деп әйтәләр. 8 класс бетергәч, Гафу итәрсез, Мирсәйт абый, безнегә шалтыратучы бар. Әйдәгез әле аның җавабын тыңлап китик. Без бит инде туры эфирдә эшлибез. Исәнәрбез. Кем шалтырата безгә? Хөрмәтле тамашачыбыз, без инде сорау биргән идек. Мирсәет Сынгатуллинның нинди җырын беләсез сез? Әлбәттә, инде ул үзе иҗат иткән. Һәм сезнең җавабыгыз? Өзелеп китте, кызганычка каршы. Ләкин безнең шулай ук шалтыратучылар булды. Алар инде безнең җыр барышында шалтыратып, кайбер җавапларны әйткәннәр иде. Без аларны әлбәттә инде карап, сезнең белән барлап, дөрес җавап бирүчене билгеләрбез. Мирсәет абый, дәвам итик әле. Менә чынлап та иҗат юлы сезнең белүебезчә ул ниндидер урау булган. 8 класс белем бетергәч, авылдан мин Казанга килеп, музыка училищесына укырга керергә дип хыялланган идем инде. Анда барып, җырлап күрсәтеп, алар тыңлап карадылар, алар бик шаттылар инде ул вакытта. Алабыз диләр, ну, яшәргә тулай тораклары икән буларның. Шуннан соң тулай торак, мәтәм, ул ничек бундай кая яшәргә хәзер. Хәер, мәтәм, булай булгач чыгып киттем урамга инде, барам, шулай мәтәм уйланып нәрсә эшләргә дип. Ханым безнең анда бер таныш, райондаш бер җегет килеп, Мирсәет, нишләп йөрисең монда? Нәрсә син кая монда? Мәтәм, музыка училищесына укырга кергән идем, мәтәм. Анда мәтәм тулай торагы җүк икән. Әйдә, без аны бер Тирбушкада дип, ГПТУ 33 бар ди. Шунда барып мин ди кирдем ди, анда бөтенесе бар ди. Тулай торагы да бар, анда киңтәләр ташарталар да бөтенесе бар ди инде. Шундан соң шулай итеп, мәтәм, монда тулай торак булмагач, мәтәм булмый инде дип, алдым да документларны киттем анда, һәм анда аннан шунда кирдек инде. Камырчык түгел ташчы булырга инде. Хәнәре алып, бер ел укып, шунда аннан шул ташчы хәнәре белән армияга киткәнче бер ел эшләп, шунда шулай итеп
башта шул ташы һөнәренә белән эшләргә туры килде. Чынлап та. Әлбәттә, инде шундый гаҗәеп шәхес, сез без инде моңа берникадәр һәр вакыт сыкланып киләбез, Мирсәет абый. Бик зур рәхмәт безнең бүгенге тапшыруыбызның кунагы булган өчен. Әлбәттә, инде безгә шалтыратулар килеп тора. Әлбәттә, җавапларны без барларбыз һәм инде менә шушы әйткәнебезчә татар энциклопедиясын һичшиксез бүләк итәрбез. Рәхмәт сезгә. Без тапшыруыбызны татар йөзе сәхифәсе белән дәвам итәбез. Рабит ага Батулла безне татар йортында инде кулланылыштан төшеп калган тагын бер әйбер белән таныштыра. Бүгенге безнең мәвзугыбыз бүрекләр, кәләпүшләр турында. Иң башта менә моны алыйк әле. Менә бу түбәтәй дип ата, ракшын. Кайбер төрки халыкларда ракшын да диләр түбәтәй. Бу бик артык бизәкле. Артык бизәкле. Мәсәлән, аны имет ансамбльләрдә катнашучы, сәхнәгә чыгучыларга бәлки килешә дә торгандыр инде, ләкин менә ир кешегә, мәсәлән, инде бу мәсәлән, мин киеп йөрмәс идем. Бик матур ул үзе, име? Ләкин мин артык бизәкле, менә монда мишурала, мишура дигән сүз инде теге җылтыравыклы, җылкылдавыклы, арзан гына, арсыз гына әйберләр инде. Шуңа күрә име мин җигет кешеләргә, име бигрәк тә ир җигет кешеләргә, име артык бизәкле кәләпүш кияргә тәкъдим итмәс идем. Әйтик, менә мәсәлән, менә мондый кәләпүш. Бу кәләпүш ука белән чигелгән. Ука белән чигелгән кәләпүш, әле бу ярап тора. Ир кешегә дә ярап тора, ләкин барыбер име менә анда, бында бик күп бизәкләр, артык бизәк, артык шия. Мәсәлән, кара кәләпүшкә бәләкәй генә, мәсәлән, бәләкәй генә бизәк булса, ул бик матур булыр иде. Мин шуны киеп йөргән булыр идем. Инде хәзер күчәбез бүреккә. Менә бу минем атамның, бабамның бүреге дип әйтергә кирәк. Ул Каракүлдән тегелгән, моны кәләпүш дип әйтеп булмый. Бу кәләпүш, булар кәләпүш. Бусы түбәтәй. Аермасы бар бит. Кәләпүш. Кәллә дигән сүз фарсы сүзе, баш дигән сүз. Пуш әйбер дигән сүз, баш каплауыш. Бу да кәләпүш. Әмісі түбәні қаплап тұру үшін, хатта еврейлерінің руханияларында, менә бәләкәй генә түбәтәй ябыштырып қоялар да, еме? Шындықта бізге бик якын. Менә бу Каракүл бүрек. Менә монсы инде бу минем үземнең киеп йөри торган бүрегем. Бу Каракүл бүрек. Каракүл бүрек ул затлылык галәмәте дип әйтергә кирәк. Чөнки урта гасырларда, яки анда 19-нчы гасырларда татар зиялыларының башына карасагыз, фоторәсемнәренә карасагыз, башларында менә шушы Каракүл ул татар бүреге, Кырым татарлары бүреге, Азәрбайҗаннардан килгән, хәтта төркләр дә килгән, менә бу Каракүл бүреге. Мулла Нур Вахитовның башында шушы бүрек. Кырымда бөтен яшьләр шушы бүрекне киеп чыга. Бернинди бизәк тә юк, бернинди дә юк. Әллә каян күренеп тора, солдатта булган дигән шикеллеме, әллә каян күренеп тора, бу татар икән. Бу безнең милли бүрек. Бу дингә кагылышлы түгел, бу Нугайбәкләрдән өйрәнгән дә. Нугайбәкләрнең башында шушы бүрек. Шуңа күрә сез име бу кәләпүшләрне кияргә теләсәгез кия аласыз. Һәм горур йөртә аласыз. Кайбер кеше уяла, минем дә бар инде бүрек, Каракүл бүрек. Яки аның хатыны кушмый, яки аны башкалар кушмый, инде бүрек кияргә дә хатыныннан курыккач, инде белмим, кая бара торгандыр бу дөнья бит. Мин мәсәлән бик рәхәтләнеп йөртәм. Һәм сезгә дә киңәш итәм. Бүрек турындагы мәвзугыбыз тәмам. Киләсе очрашуларга кадәр сау калыгыз. Тормышыбыз мөгъҗизалар кырындагы кебек көтелмәгән шатлык куанычларга, уңышларга бай булсын. Бүгенге тапшыруыбыз азагына якынлашты. Мин Айзилә Батырханова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме сезнең белән иртәгегә кадәр сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.